матур, иң күңелле, иң рәхәт вакыты студент чоры диләр. Тиздән бик тиздән, бер елдан Аллаһ боерса, без дә студент шулпасын чимерүчеләр рәтен тулыландырырбыз дип өметләнәм. Ә хәзергә без гадәтләнгән мәктәп, укытучыларыбыз, безне өф итеп кадерләп үстерүче әти-әниләребезне калдырып, мөстәкыйль студент тормышын әйле-шәйлегенә күз алдына китерә алабыз. Шуңа күрә ел саен гимназиядә үткәрелүче студентлар очрашуын быел без аеруча кызыксыну белән көтеп алдык. Өйрәнә торырга кирәк бит. Әле узган ел гына безнең белән бергә гимназиябезнең шушы коридорларында шулашып йөргән, дәресләрдә җавап биргән, курка-курка имтиханнарга әзерләнгән 11нче сыйныф укучылары бүген инде студентлар. Үзләрен бездән бер баш өстен туялар. Инде беренче сессияларын биреп, исән калганнар ләбаса. Югары курс студентлары исә бөтенләй дә зурлар кебек тота үзләрен. Юк, алдын бугай. Үзләренең уку йортларында гына җитди йөриләрдер, бәлки. Ә безгә кунакка килгәч, нәкъ бала чага инде. Бармак күрсәтсәң дә сөенеп көләләр. Гади генә табышмакларга да тырыша-тырыша акыллы җавап эзлиләр. Чанада бер-берсен тартып йөриләр, аякларын бәйләп сикерәләр, тагын әллә ниләр кыланалар. Санап кына бетерә торган түгел. Хикмәт шунда, гимназия администрациясе, гимназияның элекке укучысы, хәзерге студентлар ассоциациясе җитәкчесе Айдар абый Шайкин һәм безнең укучылар үзидарәсе тырышлыгы белән оештырылган студентлар очрашуы 1 февраль көнне иртәннән үк башланды. Укытучы тәрбиячеләр белән күрешеп, бар бүлмә кабинетларына әйләнеп, үз парталары артына утырып чыкканнан соң студентлар класста көч сынады. Сезнең алдыгызда күпчелек 2015 елда чыгарылыш укучылары, без үзебезнең мәктәбебезне туган йортыбыз дип йөрибез, инде шулай дип сөйлибез. Сагынып кайттык, укытучыларыбызны сагындык, сыйныф җитәкчеләребезне үзебезнең яшамасын, Ләйсән сагындык. Без үзебезне шундый беренче чыгарылыш дип уйлыйбыз. Шулай горурланып сөйлибез, шулай яшибез. Мәктәбебезне сагынабыз, кәли яратып торабыз. Мәктәпкә килгән саен шундый күңелдә эмоциялар туа, хатирәләр яңара, классташларны сирәк очратабыз, шуңа күрә алар белән сөйләшәсе, үзеңдә булган яңалыкларны, аларда булган үзгәрешләрне беләсе килә. Һәм шушы очрашулар безгә алга таба яшәргә ниндидер бер дәрт һәм көч бирәләр. Шуңа күрә мондый очрашулар гел булсын, мәктәп кысаларында гына түгел, үзара туганнарча аралашу гел кирәк дип уйлыйм. Үзем Ярмуктан, 4 ел булганнан ошол классташлар белән. Хәзер Казанда укыйм, Энергия университетында. Менә очрашулар елга бер буламы, 2 буламы һәм менә бу яшьләр шуны сезгә яшьләр кирәкме? Или кайту кыенлыгы бармы, җыелу кыенлыгы бармы? Үзебездән җыелырга тырышабыз инде, мөмкинлек булганча Казанда күрешергә, Казанда күрешергә тырышабыз. Елга бер мәктәпкә килсәк, әле безнең өчен азыда зур дигән. Елга 2 булса, һәйбәт бераз инде. Актлар залында узган очрашу, кызыклы биремнәр, концерт номерлары, студент тормышында аяк баскан 1нче курс кыз-егетләренең укучыларга киңәш теләкләре белән үрелеп барды. Елгага килгәндә мин инглиз теле һәм җәмгыять белем бирдем. Икесеннән дә бик нык курыккан идем. Җәмгыять белемен 78 балга бирдем, алай күп түгел, мактанырлык түгел. Һәм İngiliz телен 85 балга бирдем. Сөйли алдан хәзерләмәдек. Истә аның белән инглиз теленә әзерләнергә дип бер Мират өчен көтеп торган инде март иде бугай. Бездә белән шунда тордык инде. 6 ай буе нәрсә эшләдек микән соң без дип. Чөнки берничек тә бер тамчы да әзер кебек хис итмәгән иде үзебезне. Ләкин барыбыз да Аллаһ шөкер итеп биреп чыктык һәм хәзерге елның берләр шулай биреп дип уйлыйм, Алабуга мәдәни агарту уку йортында белем алучы студентлар Күчтәнәчкә Туфан Миңнуллинның саташу әсәреннән өзек алып кайтканнар иде. Әйдәле! Телевизор карап алыйк әле. Тынычлан әле. Син ничек тынычланыйм? Ну, чәй ясалайса. Яшәргә кирәк. Тынычлан димисең, утырып тор, сөйләшербез. Ашыкма. Син гомер буе ашыкма да ашыкма. Тынычлан да сабыр ит. Соң шуның аркасында шушы көнгә калдык бит инде. Гүзәл,
Анда барысы да yazılған. Нәрсе yazılған? Оқығансыз ішінде. Оқыдық. Аңлатып бір. Аңламаслық бір нәрсе де жоқ. Инаны сутқа ентіп бердім енді. Бердің? Неге қажетленесің? Шының үшін yazılған бетінде. Sizге күтілмеген хәл болмасын деп копиясын үстелге қалдырдым. Оқысынlar, fikir almasınlar deyip қайтмайырдым. Міне қайттым. Бара. Ayıptım ben sana. Tırışlan oturdum. Nişek tanışlan. Nişek bilsin beni. Eğer skandal шығарға жиынсағыз, крен де битленем. Көз яшьләрен күп күрдім инде мин. Нәрсе күрдек? Шынлап та инде бирдеңме сотқа? Әйттем бит инде. Бик күңелле, кызыклы һәм файдалы чара булды. Инде безгә дә гимназиябездә кунак булыр өчен бик аз гына эшлисе калды. Тырышып укыйсы, имтиханнар бирәсе, олимпиадаларда катнашасы, уку йортын сайлыйсы, беренче сессияны тәмамласы. Арыдым инде. Кыскасы гына әйткәндә, шушы студент бәхетен безгә дә татып карарга язсын. Ел сайын узатылган Созвездие йолдызлык фестивалендә безнең гимназиябез бик актив катнаша. Бездә инде акыл ияләре, вундеркиндлар дип беләсәләр дә без җыр бирүгә бик остабыз. Һәм инде менә безнең бүген Солябалы турында һәм күргәнегезчә безнең йолдызлыкка бик каты әзерлек бара. Безнең кушларыбыз төрле җырлар, төрле биюләр һәм инде конференц сүзләр әзерләделәр. Созвездие йолдызлык фестиваленә гимназиябез әлбәттә бик күп җыр биюләр, конференциялар әзерли. Һәм һәр ел сайын алар берсеннән-берсе матуррак, камилрәк була. Быел безнең укучыларыбыз халык биюләрен генә биеп калмадылар. Инде безнең гимназиябезгә гадәти булмаган эстрада биюләрен дә өйрәнделәр. Аларны Ханова Алия апа өйрәтте. Жюриларга тәкъдим иткән номерлар белән сез дә таныша аласыз. Гимназияда йолдызлык
бәйгесенең зона этабын карап үттек. Былтыргы ел белән чагыштырганда биюләр арасында үсеш бар дип әйтер идем. Менә Зурлар төркеменең Хәзинә ансамбленең татар биюе бик матур, бик ошады минем шәхсән үземә. Типтәр биюе бик матур, типтәр биюе куелган. Үсеш бар. Без бу ике биюне дә сайлап алу этабына үткәрәбез, Алла бирсә. Эстрада биюләре куелган, киләчәктә тагын да әле зуррак уңышлар булыр дип ышанабыз. Гомумән уңышлар.